Мөслим телевидениесе тапшыруларын дәвам итә. Эфирда Бүләккә җыр сәхифәсе котлау хатын тыңларга, якыннарының изге теләкләрен кабул итәргә. Экраннар янына Мөслим авылында яшәүче Сәлим Гәрәева Дания Шәкүр кызын дәшәбез. Дания апаны 80 яшьлек юбилее белән балалары, оныклары һәм оныкчыклары котлый. Мөслим авылында яшәүче кадерле әниебез Сәлим Гәрәева Дания Шәкүр кызының 11 июньдә туган көне. Әниебезгә 80 яшь тулды дип башлана котлау хаты. Әниебез сугышчы баласы. Сугыш китергән авырлыкларны үз җилкәсендә татыган, ачлык ялангачлыкны күргән, тормыш арбасын яшьтән җигелеп тарткан, шулай да сынмаган, сыгылмаган ул. Кечкенәдән эштә чыныгып үскән, җиңел булмагандыр, тик әниебез авырлыкларны безгә сиздермәде. Безне дә авырлыклар алдында югалып калмаска өйрәтеп үстерде. Әтиебез арабыздан бик иртә китү сәбәпле, әниебез без 4 баланы ялгыз аякка бастырды. Кешелекле, ярдәмчел булырга, хезмәт сөяргә өйрәтеп үстерде. Белем алып, тормышта үз урыныбызны табарга ярдәм итте. Бүген инде без үзебез әни әтиләр, тик туган йортта, әниебез янында, без үзебезне һаман да бала дип хис итәбез. Әни янында тормыш мәшәкатьләре онытыла, күңелгә үзгә бер тынычлык иңә. 80-нән өстә булса да, әниебез бүген дә яшьлектәгечә җитез, кулларында ут уйната, Аллага шөкер. Без кайтуга тәмле ашларын пешереп куя, бакча тутырып, яшелчәсен, җиләк-җимешен үстерә. Тынгысыз һәм гаҗәеп киң күңелле ул. Кияү киленнәргә дә күңел җылысын мулдан өләшә, киңәшләрен бирә, ярдәм итәргә ашыга. Туган тумачаны, кардәш руны барлап яши, ачык йөзле, кунакчыл булгангадыр, туган йортыбыздан кеше өзелми. Әни, кадерлебез, газизебез безнең. Юбилеең белән сине котлыйбыз һәм сәламәтлек, күңел тынычлыгы, озын гомер телибез. Туган йортыбыз тәрәзәләрендәге утлар мәңге сүнмәсен. Гомер буе синең җылыңны тоеп яшәргә, балам диеп дәшүеңне ишетергә язсын. Сәламәтлегең какшамасын, ныклыгыңны югалтмыйча, озын-озак еллар тормышыбыз маягы булып яшә. Без балаларыңнан, оныкларыңнан сөенечле хәбәрләр генә ишетергә, игелегебезне күреп гомер итәргә язсын әни. Әни диеп дәшү шундый рәхәт, рәхмәт әни, һәммәбездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет, син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган изгелекләреңне булса иде әни бәхилләтеп. Сине яратып балаларың, Кәрим, Лилия, Алмаз, Дилбәр, Айдар, Алена, Азат, Индира, оныкларың Камил, Нурислам, Айгел, Айсылу, Ләйсән, Тимур, Әскәр, Азалия, Сәйет, оныкчыкларың Иделия, Ислам, Максим диелгән. Дания апа, балаларыгызның изге теләкләренә без дә кушылабыз. Сәламәтлек, озын гомер телибез сезгә. Озын-озак еллар балаларыгызның игелеген генә күреп, аларның уңышларына сөенеп, яшәргә насыйп булсын дибез. Һәм алдагы җырыбызны бары сезнең өчен яңгыратабыз. Дулкыннарыбызда сез яраткан җыр яңгырый.
Туган көннәрен, гаилә бәйрәмнәрен билгеләп үтүче һәр кемгә изге теләкләребезне җиткерәбез. Сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә бәхете, гаилә иминлеге телибез сезгә. Һәм әлбәттә инде барыгызны да бүгенге бәйрәм Россия көне белән.